Эфирда яңалыклар программасы. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә кандидатлар белән таныштыруны дәвам итәбез. Быел иҗат коллективы буларак Чаллы театрының «Шәһәр. Брежнев» спектакле тәкъдим ителде. Чаллыдан Мөршидә Җихан репортажы. Ояз Гыйләҗев исемендәге Чаллы татар дәүләт драма театрында соңгы елларда яңалык арты яңалык. Яңа бина, яңа сәнгать җитәкчесе, тамашачы хузурына яңа форматлы спектакльләр тәкъдим ителә. «Шәһәр. Брежнев» спектакледә яңа заман җимеше. Әсәрне үзе дә Чаллы шәһәренең 17нче комплексында үскән Шамил Изятуллин язган. Аннан тыш Тукай премиясенә Олег Кинҗагулов, Гүзәл Әхмәтгәрәева һәм 4 актердан торган иҗат төркеме дәгъва кыла. Bu spektaklning biz boshda romanini o'qidik, aymi? Шамил Изятуллинның 780-800 бит тирәсе, бик зур менә шушындый калынлыктагы роман. Без башта бәк үзәк пандемия вакытына туры килде ул. Шуңа күрә безнең вакытыбыз җитәрлек иде. Без бәк үзәк шул романны оқыдык башта. Анда Шамил язган романда менә әгәр дә кеше Чаллыда яшәгән кеше булса, ул һәрбер пишмагын Чаллының һәрбер теге түшәлгән ташларына хәтлек таный. Һәрбер теге пишмакны дисеңме, бинасын дисеңме, Чаллы шәһәренең менә үзенчәлек яклары бик күп, һәрбер комплексны шушы әсәрдә әйтерсең менә шу романны укыганда шушы ни буйлап барасың әкренләп. Әгәр дә кем Чаллыда яшәгән кеше, һәрберсенең күз алдында. Күз алдына китерерлек итеп язылган әдәби әсәр беренчедән роман, ә икенчедән ул рус телендә. Шуңа да романны спектакль итү өчен аерым сәхнә варианты әзерләнә. Ә аннары энә белән кыю казу кебек четерекле тәрҗемә эше башлана. Шундай энциклопедик белемнәр дә кирәк иде, чөнки әлеге әсәр гомумән Рәсәй әдәбиятында 80нче елларны үзенчә тәкъдим итүнең бер яңа сүзе булды. Һәм монда бик сак булырга кирәк иде, әле дә хәтерлим. Шамил абый Фейсбугына куйгач, менә шушы хәбәрне социаль челтәрләренә куйгач, кемдер язганы: "Неужели Виталик заговорит на татарском?" Минем өчен бу шулай ук тагын бер зур катлаулы момент иде. Һәм әлбәттә мин үзем беләм, ничек бүгенге көндә татар милли интеллигенциясе карый хәзерге тәрҗемәләргә, бик еш кына калька дип орышалар инде, ләкин мин ничектер үзем шәһәр кызы булгач, шәһәр татар телен алга сөрәм. Шәһәр татар телендә сөйләшүче төп герой 14 яшьлек Артур Вафин. Мин әле үземдә ул елны булмаганмын да бит инде. Ул 80нче еллар инде. Ул үземдә булмаган, үзем романны укып аңладым ниндирәк булганын. Мин газеталар укыдым ул елның. Шул булган бөтен проблемаларын минем күрсәтәсем килде халыкка, тамашачыга. Бәлки барып та чыккандыр, чөнки спектакльдән соң чыгасың, кайбер кеше әйтә, отзывлар калдыралар, менә аңладык, безнең елларда булган әйберләр турында булды, барысы да дип. Артурның спектакльдәге әтисе Вазыйх Насыхович КамАЗ заводының баш энергетигы эш белән мавыгып улының җинаять эшләвен абайламый кала. Без күбрәк гаилә темасына, гаилә мөнәсәбәтләрен чагылдырырга булдык. Чөнки гаилә мөнәсәбәтләре, әти, әни, бала мөнәсәбәтләре алар бер кайчанда теге югалмый, онытылмый һәм һәр вакытта да югарылыкта кала. Теге нәрсә дип әйтим, менә без күп вакытта хәзерге заманда да менә балаларны онытып бетерәбез, әйеме? Күп вакытта эшкә дип. Элек инде ул бөтенләй дә күбрәк булгандыр. Алар әти-әниләр безнең дә шулай булды. Әти-әниләр безне калдырып чыгып китәләр иде һәм без көннәр буе өйдә үзебез генә була идек. Шушы романда да беркем дә бит үзенең баласын теге начар юлга кирип китәр дип уйламый. Шулай бит. Беркем дә нәрсә генә булса да, гел минем бала әйбәт дип йөрисең. Ышанмыйсың кайдадыр аның начар юлга керүенә дә. Менә шушында да ялгыш кына, ниндидер бәләкәй генә бер мизгел, югалтылган мизгел. Кайда югалтың син ул әйберне? Ни өчен югалтың? Ни өчен ул балага игътибар шул вакытта җитмичә калды? Менә шушыларны без шушы спектакль барышында чагылдырырга тырыштык. Чаллы театры сәхнәгә куйган «Шәһәр. Брежнев» спектаклен гаиләгә мәдхия итеп кабул иттем. Театрның йолдызы Илфат Әскәров йөзе рәхәтләнеп гаилә башлыгы ролендә. Аның сәхнәләре үзе бер миниатюра театры дип язып чыкты мәдәният темасына махсуслашкан журналистлар премьерадан соң. Башта әти белән бала мөнәсәбәтләре әллә нәрсә булмаса да, ахырдан шушы әгәр дә спектакльне караган кешеләр булса, алар аңларга тиешләр. Базга ябылганнан соң гына алар аңлыйлар. Ничек алар бер-берсенә кадерле. Шушында аңа малайының әйткән сүзләре: "Әтием, мин сине яратам." Инде ул туңып, инде
хәлсезләнеп, туңып, һава җитмәгәнлектән инде менә үлер дәрәҗәгә җиткәндә малае аңа менә шундый сүзләр: "Әтием, мин сине бик яратам." Шуннан соң анда инде мин әле bir-iki спектакльдә ялгыш үземнең улымның да исемен әйтеп җибәрдем. Мин монда төп герой Артур, минем малай Аяз исемле. Улым Аяз ялгышып менә шулкадәр бирелеп китәбез дә. Дөресен әйткәндә, безнең менә калды, мин аңа гел әти дип бирим. Спектакль уйнаганда да теге пап, әти булып йөрде. И хәзер мин уже килгәчтен автоматым аңа пап, нинди пап, ярдәм ит әле, пап, хәлләр ничек, сәлам пап дип шулай сөйләшеп йөрибез инде. Артур ролен башкарганы өчен Венер Файзуллин дебют номинациясендә Тантана премиясенә лаек булды. Спектакльдә аның мөкиббән киткән кешесе Афган сугышын кичкән Виталь Толич. Кумир Артурны тыелган көрәш алымнарына өйрәтә, үзенчә акыл бирә, ләкин үз язмышы фаҗигале тамамлана. Үзенчәлекле спектакль чакта аның формасы да икенче, анда без күбрәк текст белән эшлибез, сүз белән. Бер сүз төшеп калса, күп мәгънә югалачак. Шуңа күрә без текст белән төрле тренинглар эшләдек. Һәр сүзне, мәгънәсен, аның ритмын, менә шулар белән нык күп эшләндә, анда зур монологлар да бара. Шуңа күрә роль буенча да синең тамашачы да игътибар белән тыңламаса, күп әйберне югалтырга мөмкин күз алдыннан. Шуңа безнең тамашачыларда күбесе тыналмыйча карап утыралар. Авыр дип әйтәләр, 4 сәгать дип кемдер уйлый иде, караган тамашачылар алар бер тында үтәдиләр. Башыннан ничек башланып китә, ул кино караган кебек бара менә. Шул спектакль кино кебек. Сәхнәдә кино кебек карарлык спектакльнең режиссеры, театрның сәнгать җитәкчесе Олег Кинҗагулов. Ул ширле җәмгыятьне бары тик Вазыйх Вафин кебек яңа яуган кар шикелле чиста, ак күңелле кешеләр генә терелтә алуын дәлилли. Кар дигәннән сәхнәдә кар да ява, чөнки вакыйгалар яңа ел алдыннан бара. Әсәрнең авторы Шамил Идиятуллин матбугат очрашуында романның 30% гына сәхнәләштерелсә дә бик зур эш башкарылганын билгеләп үткән иде. Аның фикеренчә, спектакль шул кадәр яхшы чыккан ки, ул театрның гына түгел, шәһәрнең дә визит карточкасы булырлык. Мөршидә Җихан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары, Чаллы шәһәреннән.